Эфирда Собал оқынлары телевидениесі 28 апрель жұмға шығарылышыбызда отына информацион программысы. Студияда бүгін мен Райля Ғалявина эшлейм. Исәнмесез, иңелек, иң мөһимнәре турында безнең ал хәбәр. Транзит Сити компаниялар төркеме быел үзенең 25 еллыгын билгели. Кан тапшыру кешеләргә гомер бүләк итү 20 апрельдә милли донорлар көне билгеләп үтелде. Сәйер театр фестивале районыбызның нәни артистларын бір сәхнәгә җыйды. Ә хәзер булар һәм башка яңалыклар турында тулырак. Ирбис бренды белән эшләп килүче Транзит Сити компаниялар төркеме быел үзенең 25 еллыгын билгеләп үтә. Компания җитәкчелеге теләктәшлеге белән юбилей елының бер чарасы буларак агач утырту акциясе оештырылды. Төп максат табигатьне саклау, аны үстерү һәм киләчәк буынга мирас итеп калдыру. Агач утырту урыны итеп районыбызның Өтернәс авылы янында урнашкан лыжы-роллер трассасы буе сайланган иде. Бәйрәм рухын биредә Казаннарда пешеп торучы тәмле кайнар ризыклар, дәртле көйләр биреп тора. Ә инде экологик максатларны күздә тоткан әлеге чарага килгән Транзит Сити компаниясе вәкилләрен район башлыгы Рәис Миннеханов сәламләде. Аларны һәм аның җитәкчелеген оешманың юбилее белән тәбрик итте. Агач утырту бәйрәм елының күңелле бер чарасы итеп оештырылган. Лыжы-роллер трассасына керү юлы янындагы ачыклыкка акциядә катнашучы компания хезмәткәрләре менә шушы нарат үсентеләрен утыртырга тиешләр. Урман хуҗалыгы исә аларга бөтен мөмкинлекне тудырып, эш процессында кулланылачак барлык кирәк-яракны туплап куйган. Шулай ук кәлшәләрне утырту буенча урман белгечләре тарафыннан инструктаж да үткәрелде. Сенси утыртканда шул мешник лумка ясап барачак инде, сажалчык салып, лумкага сенсны аннан соң әйбәтләп прижимать тәйник закрытый корневая системаны. И анары 2 килограмм үске тартып карыйсы була качество выполненных работ, чтобы в дальнейшем ол 2 килограмм тартканда если сеянс үске чыга икән, значит не до конца әйбәт выполнен эш була инде. Урман хуҗалыгында безнең урман территориясында 96 гектар посадка утыртылды. Һәм овражный балычный үртәүзенең ерганакларга агач утырту процессы бара. Планируется 1000-гә якын гектар утыртырга быел. Нәрсә утыртасыз? Бездә основном шул хвойный бара инде. И анары 80% хвойный, 20% меккелественный. Шул планируется шул участокларда. Беренче агачны Рәис Миннеханов үзе утыртты. Аңа кунаклар да кушылды. 40 метр озынлыкта 5 рәткә 500-гә якын ылыслы утыртыла. Шведлар технологиясе буларак менә бу кәрҗиннәр утыртуда зур ярдәм күрсәтә икән. Ике кәрҗинне берләштергән җайланманы киеп куялар, икесенә дә билгеле бер күләмдә үсенте кәлшәләр салына. Ә менә бу очы кылычны хәтерләтүче тимер чокыр ясар өчен җайланган. Шушы эш тәртибе белән акциядә катнашучылар махсус ленталар белән күрсәтелгән урыннарга наратларны бердәм рәвештә утырттылар. Һәр кайсының кәефе яхшы, эштә бик ошый. Работа в земле самый лучший труд. Мәктәптә вакытта да утырткан бар иде. Лумка ясыйсызмы? Хәзер бик җайлы утырталар. Инструментлар хәзер яңарган. Пожелаю, чтобы прижились, чтобы наши дети и внуки увидели такие огромные лес. Транзит Сити компаниялар төркемен 1998 елда якташыбыз әтисе ягыннан Пүкәл авылы тумасы Ринат Габделхаков оештыра. Бүгенге көндә компания Ирбис бренды белән федераль трассаларда Европа технологияләрен үзләштереп эшли. Барлыгы 80ләп автокомплекс машина белән озын юллар үтүче юлаучыларга хезмәт күрсәтә. Бу сыйфатлы ягулык белән тәэмин итү махсус парковкалар, ял итү өчен гостиница, кафе, шиномонтаж хезмәте. Ә компаниянең 25 еллыгына бу акцияны оештыруның үз максатлары бар. А у нас компания сейчас 25 лет в этом году, и такое мы для себя решили не праздновать это где-то банкетами, салютами, а вот решили просто чисто, чтобы каждый наш работник, у нас сейчас 2000 человек насчитывается в компании, они, чтобы каждый вот посадил по саженцу, ну, чтобы наш вклад, ну, вот так получилось, вот мы, так как все-таки в Сабинском районе компания зарегистрирована, и стараемся, чтобы налоги здесь больше, и благоустройство, как бы, это вот улучшали
спасали жизнь работников, жителей Сабинского района. И для нас было приятно, поэтому именно здесь вот и такое место очень удивительное. Вот Алла Берса, я уж думаю, горнолыжка заработает, и побольше рекламы, и люди, наверное, начнут больше массово понимать, насколько важно вот такие объекты вот так благоустраивать, создавать вот это не только хорошую работу, но и хороший отдых. Потому что мы тоже понимаем, что человек, который хорошо, активно и отдыхает, он и активно, хорошо работает. Вот, поэтому вот такое мероприятие, мы саженцы, посадки, ну, начнем, может быть, сегодня с какого-то этапа, но я надеюсь, 2000 саженцев мы посадим, то есть количество наших людей, даже больше постараемся. И призываю всех вот так же, ну, с душой относиться к таким красивым местам, беречь эти места. 500 төп нарат бик тиз утыртылып бетте һәм аңа өстәп тагын 1000 төп кәшәне яңадан китерделәр. Шулай итеп бу көнне Өтернәс авылы янындагы урман буена 1500 төп ылыслы агач үсентесе утыртылды. Иң мөһиме, барысы да төпләнеп, матур үсеш алсыннар. 20 апрельдә Россиядә иҗтимагый мөһим бәйрәмнәрнең берсе милли донорлар көне билгеләп үтелде. Бу көн беренче чиратта донорларның үзләренә башка кешеләрнең сәламәтлеген кайгыртып, аларга бушлай кан тапшыручы кешеләргә багышлана. Илкүләм донор көнендә Шәмәрдән эшләп килүче Росплазма плазма үзәгендә булдык. Киләсе хәбәр плазма тапшырып игелек кылучылар хакында. Бергәләп карыйбыз. Шәмәрдәндә урнашкан Росплазма плазма үзәгендә милли донорлар көнендә бәйрәмчә рух өстенлек итте. Даими клиентлары донорлары көн дәвамында берсен-берсе алыштырып, килеп кенә торды. Миллионнарча кеше үзләренә икенче гомер бүләк итүче бу игелек ияләренә рәхмәтле булып яши. Тапшырылган плазмалар дару препаратлары әзерләү, җитештерүдә гаять әһәмиятле, шул ук вакытта мөһим шимал. Менә соңгы елларда Россия хөкүмәте препаратлар җитештерү өчен плазма күләмен арттыруны концепциясын раслады. Шушы максатта донорлык хәрәкәтен киң җәелдерү, донорлык акциялар үткәрү күздә тотыла. Чөнки безнең илебез препаратлардан бәйле булмасын, үзебезнең илдә җитештерелгән куркынычсыз сыйфатлы препаратлар күп итеп җитештерергә кирәк. Бу бик зур стратегик политика булып тора инде, үзебезнең препаратларны җитештерү. Донор ул игелекле кеше, ул кешегә яшәүгә, терелүгә өмет уята. Чөнки аның плазмасыннан әзерләнгән препаратлар төрле пишу, травматик шок, иммунодефицитный состояниеларны дишет иткәндә, төрле бавыр, биер авыруларын һәм йогышлы авыруларны дишет иткәндә дарулар, кулланыла торган дарулар җитештерүгә китә. 2009 елдан эшләп килүче бу үзәктә 1600 донор исәптә тора. Алар тарафыннан шушы көнгә кадәр 31 000 литр плазма әзерләнгән. Атнаның якшәмбедән кала һәр көнендә биредә плазма тапшыручыларны кабул итәләр. Аларның саны тәүлегенә 24 кешегә кадәр җитә ди Земфира Гатауллина. Резида Шакирҗанова белән Фәридә Рамазанова икесе дә Шәмәрдәннән, үзәкнең почетлы донорлары. Биредә аларны һәр чак якты йөз белән каршы алалар, югары медицина хезмәте күрсәтеп, озатып калалар. Мин плазманы бирә башладым, 87дән бирле кан бирдем, аннары күчтем плазма бирергә, 220 тапкыр бирдем плазма. Мин плазма белән канны ни өчен бирә башладым? Мин давлениедән интектем бик каты, шуңар күрә бигәйбәт мин күрә башладым результатын. Шуңа күрә донор булдым. Вот 2009 елдан бирле плазма бирә башладым мин. Аңарчы гел кан бирдек. Резида Шакирҗанова да 2003 елга кадәр кан доноры була. 2009 елдан инде менә 14 елын плазма доноры булып тора. Аның исәбендә 200 тапшырылган плазма бар. Ул бер үк вакытта кан һәм плазма буенча почетлы донор. Бу мәртәбәле исем өчен ел сайын бер мәртәбә акчалата пособие алып килүен дә әйтте. 2022 елда ул мәсәлән 16600 сумга тигез булган. Үз теләгем белән килдем, кемдер биргәнен ачылгач ишеттем дә, башта әзрәк теге нәтиҗә бирдем инде, теге тартыны бирдем, бар микән, юк микән дип, аннары уйладым да, менә килдем, шушы елга хәтлегендә кан бирәм.
Ойга 2 тапкыр бирегә тырышам, чакыргач киләм. Кан биргән дәврдә үземне әйбәт хис итәм. Ояксызлаганнарым, давленияларым плазма биргәч рәтләнеп китә. Гомумән 10 кешене берләштергән коллектив хезмәт күрсәтүчеләренә карата бик игътибарлы. Бу хөрмәт регистратурадан ук башлана. Биредән юллама алып, донорлар кан тапшыру лабораториясына узалар. Бармактан кан бирү иң беренче шарт булып тора. Мондый анализ ярдәмендә гемоглобинны билгеләп була. Гомумән кан формуласында булган бөтен элементлар, лейкоцитлар, эритроцитлар, тромбоцитлар, лимфоцитлар, нейтрофилларның күләме шушы анализда ачыклана. Менә бу компьютерлаштырылган аппарат аны санаулы секундлар эчендә санап та бирә. Алга таба бу мәгълүматлар белән донорны табиб-терапевт карый. Кеше абсолют сәламәт булган очракта гына ул плазма бирә ала. Анализларыгыз сезнең үткәндә биргәннәр яхшы, әйбәт анализларыгыз. Бөтенесе яхшы. Бөтенде тайпылышлар юк. Анализларыгыз сезнең әйбәт. Шулай гына әйбәт кенә булсын. Гемоглобиннарыгыз да яхшы, лейкоцитларыгыз да әйбәт яхшы сезнең. Бөтенесе әйбәт. Шул тиюләр анда әйбәтләр булмадымы? Әйбәт. Табиб Нәгыйм Алимов донорның анализ нәтиҗәләре белән җентекләп таныша. Гомумән сәламәтлек торышы белән кызыксынып сорауларын бирә. Кичтән туклану менюсы да әһәмиятле. Кыздырылган, ысланган ризыклар плазма өчен тискәре булуын даими йөрүче донорлар булай да белә. Плазма тапшырып чыккач та тиешле таләпләр үтәлергә тиеш. Повязканы салмыйбыз инде, 4-5 сәгать повязканы тотып торабыз. Бүген авыр бер эшләрне эшләбез. Эссе мунчалар, бассейннарына кирмәйбез инде. Шул кулыгызны саклап торасыз инде бүген. Табиб юлламасы белән донорлар плазма тапшыру залына узалар. Биредә бер юлы 6 кешегә хезмәт күрсәтәләр. Альберт Нәбиев бирегә Күкмарадан ук килә. Аның донорлык биографиясе 40 елга җыела. 1983 елда Якутиядә яшәгән вакытында авариягә эләккән танышына кан тапшырудан башланган изге эше бу аның. Плазманы ул тиешле таләпләр буенча айга 2 мәртәбә тапшырып барырга тырыша. Инде организмда бу халәткә тәмам күнеккән. Сәламәтлегеннән зарланмый. Гаиләсе, уллары да әтиләренә ияреп почетлы донорлар. Кешеләргә тәкъдим итәрмен кан бирергә. Ул үзен шундый әйбәт, кешеләргә дә булышырга. Кан кирәк, авариялар күп булып тора. Кешеләр кан бирсәләр әйбәт булыр. Бүген тапшырылган плазма дару препаратлары ясау өчен файдаланганчы бик урау юллар, зур тикшерү күзәтүләр уза. Югары сыйфатлы дәвалау чарасы җитештерү өчен кимендә 6 ай вакыт үтә ди плазма үзәге җитәкчесе Земфира Гатаулина. Иң элек плазмалар биредә үк барлык саклану чаралары күрелеп, инфекцияләргә каршы тикшерелеп саклауга куела. Бу котыра торган бүлекнең медсестрасы безнең шәфкать туташы менә шушы бөтен анализларны алганнан соң шушы плазмаларны монда тизеп сала да, -45 градуста 1 сәгать дәвамында котыра. Ул автоматик рәвештә менә монда ни бар инде, таблосы, шунда күренә ничә градус икәнен, ничә минут торганы, аннан соң котырганнан соң ала, яңадан компьютерга кертә. Оларны котканын плазма донор килгәннән алып, больныйга барып җиткәнчә авыруга плазма отслеживается дип әйтәбез нервшә әйткәндә. -45 градуста 1 сәгать котырганнан соң плазманы менә шушы үзебездә Кировка алып чыгып киткәнче сакларга морозильный камераларга куябыз. Менә монда инде обследованный плазма, булар менә шушындый рәвештә. -30 градус булырга тиеш, ни выше, шул менә монда күзәтеп баралар. Таблода и менә шушында графиги язылып баралар, күрәсезме? Менә ай буе ничә көнне, сәгать ничәдә, нинди температура булган без аны күрәбез. Туңдырылган плазмалар алга таба саклану өчен Киров өлкәсендәге махсус вакытлыча саклау складларына озатыла. Монда алар 4 ай карантинда торалар. Бу вакыт эчендә тапшырылган донорлары да даими табиб күзәтүендә булалар. Кан анализларын төрле инфекцияләргә каршы тикшертәләр.
Гомумән алганда актив формада йогышлы авырулар белән авыртучылар, операция кичерүчеләр, берәр органнарын алдыручылар, ярты ел эчендә татуировка ясатучылар, хәтта колак тиштерүчеләр дә донор була алмыйлар. Тән тиресе өслегендә булган мондый күренешләр инфекция чыганагы булып торалар. Безнең плазма центрдагы һәр кеше диярлек уже почетный донор. Һәрберебез плазма бирәбез. Мин үзем дә уже 200-гә якын плазма бирдем. Мин моны башта эшләдем, мондай дәвалау челтәрендә. Һәр авыруны күргәч аларга ярдәм итәсе килү теләгеннән эшләдем. Мин уйлыйм, безнең бөтен донорларыбыз да кешегә ярдәм итү максатыннан киләләрдер плазма бирергә дип. Ниндидер мотив булырга тиеш кешенең күңелендә. Минемчә алар һәрберсе ярдәм итәргә тели. Если сез һәрбер кешеләр сәламәт икән, яшь, сәламәт, үзендә бирелек көч таба икән, донор булырга чакырам барча кешене. Донорлар шушы гамәлләре белән башка кешеләрнең сәламәтлеген саклап калучылар. Бер генә катлаулы медицина катнашлыгы да донор каныннан, плазмасыннан башка узмый. Синең каның кемнеңдер гомерен саклап калуын белүдә нинди горурлык бит. Бу хакта онытмасак иде. Хөнәрле үлмәс, хөнәрсез көн күрмәс ди халык мәкале. Моны дөрес аңлаган хәлдә районыбызда укучы балаларга мәктәп елларында ук төрле хөнәрләр белән очрашып, аны үз куллары белән эшләп карау мөмкинлеге тудырыла. Юниор профи 2023 район чемпионаты әнә шундыйларның берсе. Узган атна дәвамында барган чемпионат тамам, аның барышы хакында безнең алдагы сюжетта. Тәүге тапкыр үтүче юниор профи район чемпионатының беренче көне тәрбияче компетенциясы буенча көч сынашудан башланып китте. Балалар иҗат үзәге үткәрүче бәйгенең төп максаты укучыларда кеше яшьтән үк һөнәри кызыксынуларын, осталыкларын ачыклау иде. Бойлар савасындагы Әллүки балалар бакчасында үткән бәйгедә катнашу өчен район мәктәпләреннән 6 укучы кыз килде. Алар алдында балалар бакчасының мәктәпкә әзерлек төркеменә йөрүче балалар белән 15 минутлык шөгыль күрсәтү бурышы тора иде. Әлеге конкурс районыбызда икенче тапкыр үткәрелә. Һөнәрләр бик күп һәм һәрбер һөнәр җәмгыятебез өчен бик әһәмиятле. Һәм шуңа күрә мәктәп укучылары өчен әлеге конкурс бик зур әһәмияткә ия дип саныйбыз. Алар бу конкурска зур тырышлык кертеп әзерләнделәр. Катнашучылар иң элек кем ул тәрбияче дигән темага чыгыш ясадылар. Беренче булып жюри каршында Саба урта мәктәбе укучысы Әдилә Мөхәммәтшина чыгыш ясады. Ул физик культура буенча шөгыль күрсәтте. Балалардан да биремнәрне төгәл үтәүне таләп итә алды. Аннары Саба гимназиясының 7нче сыйныф укучысы Элиза Халимова имтихан тотты. Ул әвәләү лепка буенча шөгыльне сайлаган иде. Ул шөгыль барышында балаларны яратуын да, җитезлеген дә күрсәтә алды. Һәм 3нче урынга лаек дип табылды. Бүтән әйбер Аллага шөкер әйбәт барды. Балалар бүтән сорауларга җавап бирделәр. Жюрилар әйбәт иде. Миңа Лесен Гафуровна үзе безнең технология укытучысы булышты. Без кичә план төзедек һәм менә бүген шул план буенча эшне алып бардым. Иң яшь катнашучы Лесхоз урта мәктәбенең 5нче сыйныф укучысы Кристина Андреева. Лесхоз балалар бакчасында тәрбияче булып эшләүче әниемнең һөнәрен бик яратам ди ул. Бәйгедә катнашу исә һөнәрнең үзенчәлекләрен тагын да ныграк төшенергә ярдәм иткәндер. Бәйге нәтиҗәләре буенча Кристина 2нче урында булды. Жюри әгъзалары да чыгышларны бәяләү белән бергә һәр катнашучы өчен җан да аттылар. Ләкин төгәллек һәм таләпчәнлек белән чыгышларны бәяләделәр. Бүгенге конкурста 6 конкурсант катнаша. Әлеге мизгелдә шуларның икесенең чыгышын карап үттек. Нәрсә әйтәсе килә? Укучылар бик нык әзерләнеп килгәннәр. Без аларны нинди критерийлар аша бәялибез? Иң беренче үзләренең тотышларын, балалар белән аралаша белүләрен һәм инде алар ничек итеп шөгыльләрне алып баралар. Бәйгенең җиңүчесенә килгәндә Тимошик урта мәктәбеннән Иделия Нурисламова беренче урынны алды.
Балалар ижад үзәгендә үткән шәч тараш сәнгате компетенциясында 8 укучы катнашты. Үзенчәлекле прическалар ясау, кызларның яраткан шөгыле, шәчне матурлау белән кәефләрдә күтәрелә бит. Кибәче, лесхоз, тимыршык, килдебәк һәм башка мәктәпләрдән килгән кызларга иң элек биремне аңлаттылар. Прическа шартлы рәвештә кичке бәйрәм чарасында катнашырга тиешле кызларга ясалды. Матурлык барлыкка китерү өчен барлык инструмент кирәк-яракларда бар. Биремне башкарырга 45 минут вакыт бирелде. Хатын-кыз прическасын үзгәртсә, яңа тормыш башлый диләр. Яңарыш кертер өчен менә шулай өйрәнергә һәм даими практика кирәк. Безнең районыбызда балаларның киләчәге, аларның һөнәрле булуларына бик зур игътибар бирелә. Һәм соңгы елларда Я мастер, Junior профи, Baby Skills дигән направлениеларда безнең ярышлар үтә. Безнең районда бит программа эшләп килә бала һөнәр. Менә шушы бала һөнәр программасының дәвамы, нәтиҗәсен теге балаларны без нәрсәгә өйрәтә алганыбызны белер өчен без шундый ярышлар уздырабыз. Һәм безнең бүген балалар иҗат үзәгендә шушы ярышларның муниципаль этабы үтә. Барлыгы муниципаль этапка безнең 57 бала чыкты. Ә менә мультипликация компетенциясе үзенчәлекле һәм катлаулы. Чарада яшь мультипликаторлар төрле темаларга мультфильмнар ясадылар. Иң остасы Тимыршык урта мәктәбе укучысы Зилә Сөләйманова. У нас сегодня тема профессии мультфильм про маму. Она выполняет три модуля, где представляет первый модуль, что я знаю о профессии, третий она рисует у нас мультфильм и у нас потом защищает именно свою презентацию, свою работу. Шулпан кафесі базасында укучылар ресторан сервисы компетенциясында осталыкларын күрсәттеләр. Һәр хатын-кыз ашарга әзерли белергә тиеш. Хәзерге заман таләпләре буенча аны күзне иркәләрлек итеп бизәү дә мөһим. Учеными доказан факт, если красиво подать на стол, то это блюдо не только будет аппетитнее, но и лучше усваивается организмом. Кызлар иң элек жюрины үзләре белән таныштырды. Ресторан бизнесы андагы һөнәрләр турында сөйләделәр. Ресторан – это предприятие, в котором широко практикуется изготовление блюд и закусок по индивидуальному заказу, а также национальных и фирменных блюд, предоставляемых в меню. Яшь булуларына да карамастан, чараның ашсу усталары тирән белемле, оста куллы. Өйдә һәр даим камыр ашлары әзерләп шындыгу алганнар. Араларында жюрига махсус үзләре турында буклетлар, альбом әзерләп алып килүчеләр дә бар иде. Фильмда үземне күрсәтергә килдем. Үземнең талантларымны сезгә показать, күрсәтергә. Мин бүген сезне шатландырырга килдем. 8 мартка өстәл әзерләргә. От пешерәм, кондитерный әйберләр, үземнең эшләгән әйберләрне эшлим. Минем әбием гомумән бөтен гомерен кондитер эшенә бәйләде. Миндә аннан соң шуңа бәйләгән кешем. Мин бик яратам ошлар үзем ясыйм, белешләр яратам ясарга. Куймаклар һәм торт ясыйм. Ошыймы сиңа менә татар кызлары ашарга пешерә белергә тиешме? Минемчә, әйе. Алга таба кызлар 8 март туган көн, яңа ел темаларына җиләк-җимеш, төсле салфетка, кухня приборларыннан өстәл сервировать иттеләр. Бәйгене оештыручы балалар иҗат үзәге коллективы барлык кирәк-ярак белән тәэмин итте. Кызлар тудырган матур композицияләр ресторанныкыннан ким түгел. Өйрәнсәң, бөтен әйберне эшләсәң, әни кушканнарын бөтен әйбер җиңел була. Аеруча менә кайсы өлеш авыр булды? Фрукты кисүен. Теория өлеше ничек чыгыш ясаганда? Ансын да өйрәнеп килсәң, бөтен әйбер син кулыңда. 20 апрель көнне районыбызның сәләтле укучылары Саба урта мәктәбе базасына җыелды. Егетләр агач эше, кызлар кием һәм аксессуарлар дизайны компетенциясе буенча сәләтләрен күрсәтте. Шәкертләргә бездә үзебезнең формабызны чыгарабыз. Һәм дизайнер, одежда турында сөйләшәбез. Нәрсә тегәргә ошыйсың күбрәк? Күбрәк мин бәләкәчтән үземә кушкан кием тегәм. Сумкалар,
Күрәк искамастылар. Кызлар иңелек тукыманы үлчәп кисә, эскизларын, дизайнын борлыкка китерә. Аннары тегү эшен башлап җибәрә. 13 яшькә кадәр булган 8 кыз сумка, шоппер, 14 яшьтән өлкән икесе футболка текте. 14 яшь тугач, безгә футболка тегәсе. Таләпләр шулай бит. Футболкадан тыштагы нәрсә теккәнең бар? Спортивный брюки, футер трехлеткадан, свитшотлар, күлмәкләр, блузка, юбкалар теккәнем бар. 7 этапны узганнан соң үтүкләргә һәм соңыннан матур итеп бизәргә кирәк. Чемпионатның күңелле мизгеле, һәр компетенцияда егет-кызлар барлыкка китергән эшләнмәләр үзләренә кала. Егетләр дә сынатмый. Технология бүлмәсендә эшнең кызган вакыты. 9 егет, зурлар агачтан чәйнек аслыгы, кечерәкләр балык формасы ясый. Алар инде безнең лобзик белән, кул лобзиге белән фанердан төрле фигуралар киселәр. Монда инде безнең урта группалар бар, һәм инде югары группалар бар. Алар инде аларның бәяләнә 10 балл белән. Һәм инде монда 10 балл белән бәяләнә дә, һәм шул бәяләр белән урта группага безнең 3 урын чыгарыла инде, һәм инде югары группага 3 урын чыгарыла. Бөтенесе 6 урын чыгарыла соңыннан эш биткәннән соң. Регламент буенча балык фигурасын ясаучыларга 2 сәгать, чәйнек аслыгына 3 сәгать вакыт бирелгән. Күбәй санатрлык түгел. Телефонга подставканда, кружкага, ясамдар, станок, токарный, анары Оештыручылар һәр компетенцияда җиңүчеләргә диплом һәм акчалата бүләкләр тапшырды. Һөнәре булган, кулыннан эш килгән кешенең җирдә һәрвакыт үз урыны, үз юлы, үз һөнәр җимешләре була. Бала чактагы хыял, мавыгулар, кызыксынулар һәркемне һөнәр сайлауга китерә. Мондый чаралар бу эштә аеруча зур роль уйный. Бердәм махсус олимпиада җиңүчеләре күңелле очрашуда. Район данын яклаучы бу яшьләрне район башлыгы Рәис Миннаханов кабул итте. 7 райондашыбыз Рәсәй буйлап җыелган 2154 спортчы арасында лаеклы җиңүләрен яуладылар. Толарак Әлфия Мөбәрәкова хәбәрендә. Сабантуй күңел ачу комплексында бердәм махсус олимпиада уеннарында катнашып, зур җиңү яулаган 7 райондашыбызны Саба муниципаль район башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов кабул итте. Бердәм махсус олимпиадада Казан шәһәрендә үткән иде. Рәсәйнең 59 төбәгеннән һәм шул исәптән Белоруссия Республикасыннан барлыгы 2154 спортчы катнашты. Фигуралы шу устасы Шәмәрдән кызы Әминә Шакирҗанова 6-нчы сыйныфта укый. Ул 8 ел инде Нарат Боз сараенда шөгыльләнә. Кечкенә, нәни кызчык, үҗәт һәм җиңүләргә омтылып яши. Аның тренеры Анна Владимировна Романова үзендә шөгыльләнүчеләрнең өметле киләчәге хакында әйтә. В нашем опыте и тренировочном, и соревновательном, 3 года назад появилась такая возможность поучаствовать на соревнованиях, такие как специальная олимпиада. Мы к ним готовились и отбирались 3 года. Изначально они должны были быть в другом формате, международном, но в связи с изменением всей обстановки у нас в мире формат соревнований поменялся, но очень хорошо, что не отменился, и у нас была возможность участвовать на этих соревнованиях. Так 3 года мы готовились к ним. Ребята молодцы, очень ответственно отнеслись к подготовке, к тренировкам и к участию в соревнованиях. Выходили на соревнованиях, говорили, что мы не подведем, мы будем стараться. Выступали, защищали честь Сабинского района. Әминә туганда нибары 650 грамм булып туа. Кечкенә кызчыкны әнисе Фәридә ханым, әтисе Рәшит әфәнде фигуралы шууга бирергә уйлыйлар. Һәм менә алар дөрес эшлиләр дә. Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән зур бүләге ул Әминәбез. Кечкенә кызыбыз да апасына ияреп Нарат Боз сараена йөрергә бик ярата, шунда шөгыльләнә диләр алар. Сәйдәш Кашапов, Елизавета Меньшова, Расим Тимергалиевлар да олимпиадада зур җиңүләр алып кайтты. Өстәл теннисы районыбызда көннән-көн киң колач ала. Тренер Фархат Исмаилов үз эшенә үтә бирелгән һәм үҗәт кеше.
Аның ил, дөнья күләмендә җиңү китергән спортчылары бар. Саба кызы Ләйсән Зарипова шундыйларның берсе. Олимпиадада уңышлы чыгыш ясап, безнең барыбызны да сөендерде Ләйсән. Анастасия Ануфриеваның да киләчәге якты һәм өметле. В Сабинский район отличные результаты, то есть 3 золота. Мы очень довольны, очень рады за нашего ребенка. И очень хотели поблагодарить тренера в первую очередь, что он такую лепту внес в труд детей, то есть как бы он их сейчас наставник, учит. И нашему главе Раису Нургалиевичу огромное спасибо, что нашим детям он такое внимание уделил с подарками, с поздравлениями и денежными призами. Шаңғы спорты белән Сабадан Владимир Богданов кеше яшьтән үк шөгыльләнә. Махсус олимпиадада ул 5 чакрым араны беренче булып килеп, алтын медальгә лаек булды. Менә бу ярыш специальный олимпиаданы булдыру, ул бүгенге көндә дөньяга барлыкка килү инде 2000-дән артык анда ярышчы булды. Һәм инде шулар арасында менә шундый бәләкәй генә районнан şu hali җиңүче булу зур әйбер инде. Аның артында беренчедән әтиәниләр, икенчедән хыялы тренерлар булган аркасында шундый зур уңышларыбыз. Минем әйтәсем килә аларга бик зур рәхмәт. Һәм инде буларга карап, бүтәннәр дә шулай үзләренең тормышында киләчәген хыялланып тормыш итәрләр дип, һәм инде зур уңышларга омтылырлар дип. Һәм һәр вакытны инде безнең biribizdən nidir zor oңыш bulğan vaxtda ol oңышларımız bizdə də buldurası kilə bit indi. Şunun üçün yaşlar arasında da şunday aq günləş bulur, həm indi zor oңышларыбыз bulur deyə mən şanam. Әсіңнән спортчылар түгәрәк истәл янында, шәй янында гәп кырдылар. Районыбыз шын мәгънәсендә спорт районы. Шөгыльләнергә, үзеңне төрле яктан сынап карарга була. Әҗиңүләр озак көттерми. 26 апрель халыкара радиация һәлакәтләре бәла казалары корбаннарын искә алу көне буларак билгеләп үтелде. Районыбыздан Чернобыль атом электростанциясе һәм маяк җитештерү берләшмәсе аварияләре нәтиҗәләрен бетерүдә барлыгы 19 сабалы катнашкан. Алар арасында Олышыңар авылыннан Әдәхәм абый Ахунҗанов 2 маякчының берсе. Вакыйга шаһиты бүген дә ул еллар хатирәләре белән яши. Ветеран белән эшләгән видео язмабызны бүген эфирга кабатлап бирәбез. Олышыңар урта мәктәбе юнармиячеләре, мәдәният хезмәткәрләре менә шулай җырлап авылның Ленин урамыннан узалар. Алар бүген 10-нчы йортта яшәүче Әдәхәм Ахунҗановларга киләләр. Бу очрашу календар дата 26 апрель халыкара радиация һәлакәтләре бәла казалары корбаннарын искә алу белән бәйле. Исәнмесез! Исәнмесез. 26 апрель көнне дөнья күләм тарихта иң куркыныч затларның берсе Чернобыль атом электростанциясе һәлакәтенә 36 ел тулуны билгеләп үтәләр. 1986 елның 26 апреленә каршы төндә реактор һәм 4-нче энергия блогы бинасында 2 көчле шартлау була. Атмосферага иксез күләмдә реактор матдәләре күтәрелә. Чернобыль фаҗигасы тарихка кара хәрефләр белән языла. Атом төш коралыннан зыян күрүчеләр, авария нәтиҗәләрен бетерүдә катнашучылар 600 меңгә якын кеше санала. Бу сафта әлбәттә сабалылар да бар. Маяк атом берләшмәсендә булган шартлаудан соң биредә радиацияле үлем зонасында хезмәт итүчеләрне дә кертеп, алар 19 кешегә җыела. Шушы маяк берләшмәсендә аны чистартуда катнашкан кеше. Безнең авылдан алар Гыйлметдин абый белән икесе булалар. Армиягә бергә алыналар, бергә кайталар. Һәм алар шушында үзләренең хәрби бурычларын үтәп, намус белән үтәп кайткан кешеләр.
Маяк хим комбинаты Шиләбе өлкәсе Озерск шәһәрендә урнашкан. 1957 елның 29 сентябрендә 16 сәгать 22 минутта биредә 300 куб метр күләмендәге сыйышлыкта шартлау була. Нәтиҗәдә 80 куб метр югары радиоактив калдыклар әйләнә-тирәгә тарала. Олы Шуңардан Әдәхәм Ахунҗанов Шиләбе өлкәсе Маяк атом берләшмәсенә хәрби хезмәт бурычы белән килеп эләгә. Анда күргәннәрен ул балаларга барсында аңлатып сөйләде. Маякка солдатка дип алдылар да безне. Шунда авария булган җиргә апарттылар. Чистартуда катнаштым шуны. Әдәхәм абыйның 3 ел хәрби хезмәте биредә үтә. Алар армия җитәкчелегенең барлык наряд приказларын карусыз үтиләр. Ни кушсалар, шуны башкаралар. Авылларны торгызалар, үзләренең нинди куркыныч астында булуларын уйлап торырга вакытлары да булмый. Бер нинди куркынычлында сизмисең анда. Үзенә үзе сиңа эләгә ул. Значит, сокларга кирәгендә шул битлекләр киеп, итеп дигән шикелле куркыныч дип аны белмибез куркынычын, безнең сәламәтлегенә ул. Шул бер нинди теге куркып тора торган, юк, анда карап торганда. Ул бит күзгә күренми. Күзгә күренә торган нәрсә түгел бит ул. Радиацияле үлем зонасында хезмәт куючыларны кайгырту, сәламәтлеген саклау юнәлешендә билгеле бер чаралар да күрелә. Бер көн киелешле махсус чүпрәк киемнәр, туклану, юыну белән генә әллә ни эшләп булмаганын без хәзер яхшы аңлыйбыз. Менә шул аппарат каршына бастыралар да инде. Шунда синең кайчыңа радиация эләккән име? Шул төшеңне язып лампочкасы яна шуның. Анда 20-30 лампочка бардыр анда шуның күлмәгәе. Ояңда бармы? Тиз башыңмы? Кайчың? Башыңмы? Кайчык эләккән шуны күрсәтеп яна. Аннары ягына кирип юынасың инде. Шул су белән дә юынырга ярамый, салкын су белән генә только юарга кирәк. Шул су белән тарала бөтен тәнең аннары. Менә шундый нинди. Радиациядән күргән зыяннар турында Шиләбе тарихында чәчләр үрә торырлык мәгълүматлар әле дә язылып тора. Кешеләр авыллары белән үлеп бетә. Яңа буын балалар төрле авырулар белән туа. Һәм шушы атом калдыклары арасында 3 ел хезмәт Әдхәм абыйның сәламәтлегендә дә үзен сиздерә. Менә минем ишетә бер сәламәт җирдә юк синең. Ишәкләрдә минем 3 төрле шир бар. Бавырда шир бар, иман гиюм бар. Başkalarında yazdı. Onlar bulması iyi mi ortamında bütünlüğü? Ayakların benim koltukta yavla yergen vakitler var. Ayaklar bir tek koyu var bütünlüğü. Baş orta. Onun ziyanı bulmasa bir şey bulsa da bulması iyi. Var indi, bir şey bulmasa ziyanı. Әдәхәм абый сәламәтлегендәге шушы тайпылышлар белән икенче төркем инвалид булганын җиткереп, җәмәгате белән тигез тормышта картлыкларын каршылыйлар алар. 3 бала үстергәннәр, бүген 5 онык, 4 оныкчыклары бар. Ел сайын 26 апрель көнне без менә шушы фаҗиганы искә алабыз. Әдәхәм абыйны инде без зурлап үзебезнең мәдәният йортына да чакырдык. Анда да билгеләп үттек инде шушы көнне. Бу инде балаларга үзенә күрә бер тәрбия дә булып тора бит инде. Безгә моны онытмаска да ярдәм итә. Һәм инде менә быел инде аны зурлап, шушы юбилее да булгач, өйләренә мендек. Алар инде Мәсгүд апа белән 60 елга якын тигез гомер кичерәләр. Инде Әдәхәм абыйга алга таба да узын гомер, саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Тарих кабатланмасын, яшь буын үткәнне китаптан укып белсен. Вакыйга шаһидләре белән күзгә күз очраша алуда күңелләрдә онытылмас хатирәләр калдыра. Минем уйлавымча, без яшь буын Чернобыль фаҗигаларын онытырга тиеш түгел. Тарих дәресендә дә укытучы безгә бөтен нәрсәне өйрәтте, аңлатты һәм күрсәтте. Бүген дә Әдәхәм абый безгә күргәннәрен сөйләде. Без бик кызыксынып тыңладык. Biz күрдек. Атомның нәрсә икәнен дә белдек инде без. Күрмәгә калмады яшь икәнле. Киләчәктә яшьләргә аны күргә язмасын ие. Менә шул. Тән сызлауларын, кунакларының матур котлаулары, моңлы җырлары белән биразга булса да онытып торды Әдхәм абый. Авылдашлары исеменнән бүләк күчтәнәчләр дә кабул итү кәефләрен күтәрде. Җәмәгате Мәсгүд апай белән алар бүген рәхәтләнеп күңел ачтылар.
кемедің пароходы, ышқырына сузып-сузып, ұрғылып атқан сулардай өмірлер бар ауызып, ұрғылып атқан сулардай өмірлер бар ауызып. Олар шуклар, олар утлар, олар сәхнәне үз иткән артист малайлар, кызлар. Районыбыз күләмендә 8-нче ел рәттән оештырылып килүче театр фестивале катнашучылары турында яратып шулай әйтеп була. Бу атнада Соба урта мәктәбенең сәхнәсендә балалар бакчалары сабыйлары, мәктәпләр укучылары үзләренең сәләтләрен театр өлкәсендә күрсәтте. Чын осталарны туплаган жюри төркеме иң-иңнәрне ачыклады. Киләсе хәбәр шул хакта. Соба урта мәктәбенең сәхнәсе иң купшы театр сәхнәләренә биргесез. Монда үзеңне артист итеп туярга бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Иркен сәхнә, видеорәсемнәр белән озату өчен зур экран һәм күп урынлы тамаша залы. Уйна, бие, җырла. Образ тудыр. Сәйяр район балалары өчен оештырылып килүче театр фестивале малай кызларда иҗади сәләтләрен үстерергә мөмкинлекләр ача. Ул 8-нче ел рәттән Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелеп килә. Безнең ел сайын укучыларыбыз катнашып килә, уңышлы катнашып киләләр. Муниципаль этабын без быел беренче тапкыр үзебезнең районда үткәрергә булдык, чөнки теләк белдерүче укучыларыбыз бик күп. Һәм шуның өчен башта сойлап алып, республикага иң лаеклысы барсын дигән максаттан без муниципаль этабын уздырырга булдык. Драма түгәрәкләренә килгәндә һәр мәктәптә безнең драма түгәрәге эшләп килә. 287 бала бүгенге көндә анда йөри. Шулай ук безнең спектакльләрне куялар. Балалар бакчаларында дагы гомумән балалар спектакльләрдә катнашырга, уйнарга яраталар, чөнки инде ул икенче образны үзенә киеп карау дигән шикелле бит инде. Костюмнары бик матур бит инде. Мәктәпләрдә костюмнар булдырылуга тоже игътибар безнең районда зур. Балалар теләк белдерәләр икән, костюмнар сатып та алыналар. Рәис Нургалиевскә зур рәхмәт. Чөнки шушындый мөмкинлекләр безнең балаларыбызга тудырылган өчен ата-аналар да, мәктәп укытучылары да, без үзебез гомумән дә бөтенебездәге бик зур рәхмәтле. Театраль фестиваль катнашучылары 4 яшь категориясендә чыгыш ясады. Нәтиҗәләрдә һәр кайсы арасында аерым ясалды. Иң беренче булып сәхнәгә Сабаның Шатлык балалар бакчасы балалары күтәрелде. Алар бәйгегә татар халык әкиятен әзерләп алып килгәннәр. Кешеләрнең кече дуслары, эт, песи, хуҗалыктагы кош-кортлар тату бер гаиләдә яшиләр. Без татар халык песей дигән әкиятне куябыз. Бу үрдәк, күркә, кыз эте, дөпәре һәм песей. Бу торна. Ә мин әкиятче. Сезнең әкиятегез нәрсә турында инде? Нәрсә сөйлисез бу әкиятдә? Ничек уйныйсыз? Тобада башаклар сикергәч, песей куркып чыгып китә. Дуслары белән урманга бара. Аннары кыш көне суыткач өйләренә кайталар. Безгә бу әкият бик тә ошады, без матур итеп уйнадык. Өйдә рәхәт, өйдә һәр чак күңелле. Якыннар бергә булганда гына яшәү матур. Балалар үз уеннары белән тамашачыларга шуны төшендерде. Мәктәпкәчә яшьтәгеләр төркемендә 3 коллектив катнашты. Сабаның Әлүки бакчасына йөрүчеләр Абдулла Алишның барыбызга да таныш сер тотмас үрдәк әкиятен сәхнәләштерде. Катнашучылар санының күплеге, матур киемнәр, экранда баручы табигать күренешләре, сәхнә бизәлеше, музыкаль озату барысы да уйланылган һәм бер-берсен тулылатырган иде. Балалар иптәшләрен ишетеп, рольгә кереп, үз образларын уйнадылар. Тәрбияче апалары киңәшләре берсе дә исләреннән чыкмады. Абдулла Алишның Сатурнас әкиятен әзерләп алып килдек. Балаларыбыз инде бу әкияткә бик теләп катнашалар. Без инде шушы әкияттә барлык балаларыбызны да катнаштырдык. Безнең төркемебездә 28 бала. 28 баланың барсын да катнаштырдык.
алар инде шын күңелдән бу конкурста җиңәбез дип килделәр. Мин бу әкияттә әтәш булып уйныйм. Синең әтәшең әйбәт әтәшме? Ул нәрсәләр сөйли? Мин хуҗабыз дөрес әйткәнен сөйлим. Синең дусларың кемнәр соң бу әкияттә? Кемнәр белән дус син? Мин бу әкияттә тавык, чиби, ат, сыер һәм кәҗә сарык белән дус. Мин бу әкияттә керпе булып уйныйм. Мин үрдәккә әйтәм, чтобы үзенең сөйгән бәйкемгә дә әйтмәде. Киләсе чыгышлар кичкенәләр, уртанчылар, зурлар төркемнәрен берләштерде. Алар арасында Лесхоз, Мишән, Килдебәк, Эзмә, Югары Симет, Олы Кибәше, Иштуган, Тимыршык мәктәпләре, Соба гимназиясе укучылары чыгышлары бәяләнде. Югары Симет мәктәбеннән килгән бу кызлар үзләрендә оештырылган Нур дип исемләнгән драм түгәрәкнең активистлары. Бөек җиңү тантанасы якынлашкан бу көннәрдә алар сугышчан теманы чагылдырып сәхнә чыгышы әзерләгәннәр. Башкару осталыклары да югары дәрәҗәдә дип бәяләнде. Беренче урынны алдылар. Без Югары Симет урта мәктәбеннән Нур драма театры минем таянышларым әсәре буенча монда конкурска килдек. Безнең театр бу сугыш чоры турында, ничек бу пионерлар ындыр табагында эшли, ничек бу ояклар бәйли. Мин бу театрда 18 яшьлек вожатый булып уйныйм. Без театрга йөреп вакытны файдалы үткәрәбез, дуслашабыз, рольгә кереп уйнарга өйрәнәбез. Миңа 13 яшь, мин бу театрда 72 яшьлек Бануэби булып уйныйм. Миңа бу рольдә уйнарга җайлы, чөнки безнең өйдә мин дәвәни белән ана йөрүшләрен карыйм, ничек эшләгәнен, шуңа күрә мин дәвәнине гәүдәләндердем. Балаларым бик теләп йөриләр, Аллага шөкер. Инде безнең беренче ел булуга карамастан нәтиҗәләребез дә бар. Россия күләмендә үткән конкурсларда без 2нче урынны алдык 2 тапкыр. Шулай ук инде Шәүкәт Биктимиров конкурсында үттек. Анда инде без сыр тотмас үрдәге белән катнашкан Абдулла Алишның нәтиҗәләребез Аллага шөкер. Һәрбер катнашкан конкурсларда нәтиҗәсез кайткан юк, Аллага шөкер. Балаларым тырыш, яратып, һәм инде бергәләшеп шулай кайнап яшәгән көн. Сәхнәдәге уенны Мәгариф идарәсе белгечләре белән бергә сәхнәнең чын осталары да бәяләде. Жюри составында район мәдәният йортыннан Юныс Гыниятуллин, сәхнә ветераны Айрат Зинуровлар аеруча зур игътибар белән күзәттеләр. Алар өчен театрны яраткан яңа буын, яшьләр үсеп килү аеруча куанычлы. Бөтенесе бер әзерләгәннәр алар. Балалар бигрәк тә ышанучан, чын үз күңелендән бирелеп уйныйлар. Шуның өчен менә безгә аларны бәяләү бик авыр булды. Шуны шулай да барыбер дә тик регламент буенча ничектер урын чыгарасы булды инде. Менә шулай иттереп, молодцы балалар. Аларның менә киемнәре, аларның ушып йөрүләре, менә үземне менә яшьлегемә кайткан шикелле тойдым инде менә. Сүзем юк менә, сүзем юк. Шундай искитмәле әзерләнгәннәр. Молодцы. Сәйяр театраль фестиваленең төп җиңүчеләре булып Олы Кибәше урта мәктәбенең күңелле сәхнә театр коллективы игълан ителде. Алар хәзер гран-при ияләре буларак Сабаданын республикада яклаячаклар. Атна менә шундый яңалыклары белән үтеп бара. Алда безне 1 май бәйрәме алып килә торган ял көннәре көтә. Яз һәм хезмәт бәйрәме һәр йортка иминлек, бәрәкәт алып килсен. Ил көннәребез тынычлыгын сорап, дугада яшик. Бүгенгә сау булыгыз.